Җомга кичләрегез күңелле үтсен дигән теләктән, Саба телевидениесында сезнең котлы хатларыгыздан силгән җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Һәм зәңгәр экраннар каршына без Оет авылында яшәүче Рафик һәм Наилә апа Шакировларны көтәбез. Оет авылында яшәүче иң кадерле кешеләребез, әтиебез Рафик һәм әниебез Наиләнең гомер бәйрәмнәре, юбилейлары дип язалар сезнең балаларыгыз. 5 июнь әниебезгә 81 яшь, 6 июнь әтиебезнең 80 яшьлек юбилее. Ә быел бергә яши башлауларына 60 ел. 1961 елда безнең иң кадерле кешеләребез, әниебез Наилә белән әтиебез Рафик Шакировлар бер-берләрен табып кавышканнар. Нәкъ менә шушы көнне аларга 7 күктә никах укылган. Хак Тәгаләнең әмере белән бу 2 яшь парның никахлары бер һәм гомерлек булсын дип язылгандыр. Аллага шөкер, әтиебез белән әниебез бүген үзләренең бриллиант туйларын билгеләп үтә. 60 ел бергә гомер итү бәхете кемгә генә тия икән? Бу бит бер кеше гомере. Шул гомерне матур итеп сынатмыйча яши белү дә үзе бер мәртәбә. Еллар узган саен, яшәгән саен без аларга карап сокланабыз. Алар Ходай насыйп иткән гомерләрен мәгънәле һәм матур итеп яши белә. Аларга без балалар гына түгел, тирә-юньдәгеләр дә сокланып карый. Кайда гына булсалар да, аларны хөрмәт итмәгән кеше юк. Әти-әниебезнең яшьлек тормышы үзләренең гүзәл туган яклары, тырыш халкы белән дан тоткан Оет авылында узды. Авыл тормышы җиңел булмагандыр, ләкин алар бер кайчан да зарлануны белмәде. Һәр эштән тәм табып, тормышның кадерен белеп яшәделәр. Сугыш елларыннан соңгы чорда эшне дә ирләр эше, хатын-кызлар эше дип тору булмаган. Урман кисүдә дә, болын чабуда да гел бергә булдылар. Бүрәнәнең авырын да, җиңелен дә бергә күтәргән кебек, тормыш йөгендә икәүләп тарттылар. Әти белән әни һөнәрнең дә аяк өсте йөреп, зур хезмәт куеп эшли торганын сайлаганнар. Әни гомере буе Оет, Чулпыч, Йомгалак авылларын вакытлы матбугат белән тәэмин итеп торды. Әтиебез оста тимерче булды. Чыннан да, шул гомер эчендә ни генә кичермәгән бу ике җан. 60 ел буена шатлыклары да, кайгылары да уртак булган. Тату гаиләнең мәхәббәт җимешләре булып 5 бала дөньяга килгән. Бишебезгә дә яхшы тәрбия һәм югары белем биреп, зур тормышка аяк бастырдылар. Тормышның ачысын төчесен татып яшәгән әти-әниебез бүгенге көндә Оет авылында үрнәк әби белән бабай булып яшиләр. Һәркем аларга яхшы киңәшләре, ярдәмчел булулары өчен рәхмәт әйтә. Гомерләре буена изге юлдан барган, тормыш авырлыкларыннан сынмаган, сыгылмаган әти-әниебезгә без чиксез рәхмәтле. Алар безнең өчен зур бер өлге, оныклары өчен үрнәк булып тора. Кадерлеләребезнең бүгенге көндә исән-сау булуларына, изге дугаларыннан ташламыйча, безгә терәк булып торуларына без бик шат. Барыбыз да әти-әнинең алдагы көннәре саулык-сәламәтлек белән тигезлектә үтсен, балалар, оныклар бәхетен күрергә язсын дигән теләктә калабыз. Мең рәхмәт әйтеп, алар алдында баш иябез. Әле озак еллар әти-әнинең изге дугаларын тыңлап, йөрәк җылысын һәм шифалы сулышларын тоеп яшәргә насыйп булсын иде. Бәхетле кешегә олуг юбилейлар насыйп була. Матур булып олыгаеп, 70, 80, 90 тула. Үткән елда бу вакытта әниебезгә 80 иде. Бала, онык-оныкчыклар, котлар өчен сезгә килде. Быел безнең әтинең дә юбилее 80 яше. Әтиебез безнең өчен иң кадерле изге кеше. Кадерлеләребез шулай булганына шөкер итә, күпне өмет итми генә, сабыр гына тормыш көтә. Бала чактан әти-әни күпне күргән, күпне кичергән. Авылыбызда тормыш корып, 5 бала сөйеп үстергән. Ата назын күрмәгәннәр, әниләрен хөрмәт иткән. Иңне иңгә куеп яшәп, нәкъ 60 ел гомер үткән. Курыкмагансыз әти-әни, авылдагы авыр хезмәт. Күрше-тирә авылдашлар күрсәтәләр сезгә хөрмәт. Хәзер инде әткәй-янкәй оныкларыгыз җиткән буйга. 10 оныкчыгыгыз туган, тиздән алар җитәр туйга. Оныкчыклар туенда да булсын урыныгыз түрдә, бала хәсрәте күрмичә яшәргә язсын гомергә. Балаларыгыз 60-та, оныклар да 35-тә, гомер аты арымыйча 100-гә кадәр торсын үрдә. Сез булганда авыл да бар, туган йортыбызда исән, ялгышмабыз, әти-әни, безнең терәгебез дисәк. Ә без сезгә озак еллар,
әти, әни диеп дәшик. Бала онык-оныкчыклар белән бергә гөрләшеп яшик. Иң изге теләкләр белән 5 балагыз, 12 онык, 10 оныкчыгыгыз, кияү килен, кода-кодагыйларыгыз диелде котлау хатында. Уют авылында яшәүче хөрмәтле туган көн иясе Наилә апа, юбиляр Рафиг абый һәм инде юбилярлар дип әйтәбез. Быел үзегезнең зур матур гаилә корып яши башлавыгызга 60 ел бергә яшәвегезне билгеләп үтәсез. Шулай бит бриллиант туегыз белән тәбрик итәбез. Сезгә алдагы көннәрдә дә исәнлек, саулык, балалар игелеге, онык-оныкчыклар бәхете, аларның рәхәтен күреп, шәфкатен тоеп, матур итеп яшәвегезне теләп калабыз. Тигезлектә яшәгез һәм иң матур көннәр дә бары тик сезнең өчен булсыннар. Ә хәзер инде якыннарыгыздан булган матур теләкләрне җыр аша да кабул итеп алыгыз. Түйәнең тәләрендә әти, әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, баламы диеп янганнарда, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмәс чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Кошлардай сайрашып үстек гомер киеме тәгезедә. Шайпаламады бар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымда атлауга икегезедә. Мөлдерәмәс чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Яшәмәдегез дә битсез әле үзегез өчен. Инде яшәсәгез иде очырган кошларыгызның, тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмәс чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Түгелемәстен бар чиләкләр, түгелгән тулы булмас. Кайсыгыз булмаганда да, икегез бар чакта кебек, өебез җылы булмас. Мөлдерәмәс чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Бирсен Ходай жәлләмей, бирсен Ходай жәлләмей. Инде чираттагы котлау хатыбыз байлар сабасында яшәүче Исмәгыйлова Кифая Сәйет кызы хөрмәтенә юлланган. Байлар сабасында яшәүче олы хөрмәткә лаеклы яраткан әбиебез Исмәгыйлова Кифая Сәйет кызының 5 июнь көнне гомер бәйрәме туган көне дип башлана ул. Укытучы, нинди горур исем. Кешенең иң матур истәлекләре, изге хыяллары, иң беренче шатлык куанычлары аның бала чагы һәм үсмер чоры белән бәйләнгән.
Менә шушы матур истәлекләр арасында шактый зур урынны мәктәп бусагасын атлап кергән көннән алып, зур тормышка озатып, соңгы кыңгырау чыңлаган көнгә кадәр бала белән һәрчак янәшәдә укытучы атлый. Ул аны белем дөньясына алып керә, хезмәт һәм иҗат шатлыгын тоярга өйрәтә, аңардан шәхес тәрбияләүгә бөтен көчен куя. Әлеге сүзләр тормышның төрле этапларын үтеп, яшь буынны тәрбияләүдә фидакар хезмәте белән халык рәхмәтен, ихтирамын казанып, бүгенге зур дәрәҗәләргә ирешкән олуг йөрәкле шәхес, мөхтәрәм укытучы безнең әбиебез турында. Мин бүген сокланып баш иям, бик гүзәл бер кеше каршында. Тик белмим, сүзләрем җитәрме, аңлатып бирергә барысында. Кадерле әбиебез, сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышың кайгы хәсрәтсез үтсен, сәламәт бул, матур гомер ит. Балаларыңның, оныкларыңның, оныкчыкларыңның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшә. Чал чәчләрең бигрәк күркәм, күзләреңдә горур, сабырлык, ягымлы сүз, тыйнак акыл, барысы да үрнәк алырлык. Күзеңдәге бәхет чаткылары яшәү яме бирсен һәр кемгә. Фәрештәләр сиңа юлдаш булсын, изге дога йөртсен гомергә. Ак яулыкта күңелең чисталыгы, гомерең узган хезмәт юлында, сабырлыгың белән юк иткәнсең киртәләрне тормыш юлында. Үй түреңне бизи һәр чак гөлләр, алар сине күреп сөенә. Шул чәчәкләр кебек безне дә син куандырып яшә гомергә. Рәхмәт әби, сине күрү шатлык, бер кайчанда авыру белмәсин. Саф күңел ул картаюны тоймый, йөзләреңне кояш бизәсен. Иртәгә шулай ук әбиебезнең килендәше, Байлар Сабасында яшәүче Якупова Саҗидә апаның да туган көне, 75 яшьлек олы юбилее. Хөрмәтле Саҗидә апа, сине шушы иң зур шатлыклы бәйрәмең 75 яшьлек олы юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Киләчәктә дә саулык белән балаларыңның, онык-оныкчыкларыңның бәхетенә куанып, алардан гел кадер хөрмәт күреп, матур тормышларда яшәргә язсын сиңа. Ходай Тәгалә синең шул бәхетләреңә өстәп озын гомер бирсен. Иң изге теләкләр белән оныгың Ленар, Гөлнара, оныкчыгың Сөембикә диелде әлеге котлау хатында. Хөрмәтле туган көн ияләре, Байлар Сабасында яшәүче Исмәгыйлова Кифая Сәйет кызы һәм шулай ук Байлар Сабасында гомер итүче Якупова Саҗидә апа, туган көннәрегез котлы булсын. Рәхәттә, бәхеттә балаларыгыз, онык-оныкчыкларыгыздан рәхим шәфкать күреп, алар өчен иң кадерле кеше булып, авырмый, сырхауламый, матур итеп гомер итүегезне теләп калабыз.
Min unuttan Sırrın saklı başka beröne Yakınların yine yoksa Allah Diğerleri şiddet yerine Hürmetli televizor караучылар, җырлы бүләк тапшыруны алдагы көннәрдә дә сездән котлау хатларын көтеп калабыз. Инде бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Ялларыгызны күңелле үткәрегез.